Менә монда инде без катнаш никахлар турында берникадәр сөйләдек, Фәүзия апа. Белүемчә, сез катнаш никахларга каршы булган шәхесләрнең берсе. Аларны, ну, катнаш никахларны яклап чыкмаучыларның берсе. Сез менә шушы проблемаларның киләчәктә дә әле чыгуын күзаллап, менә шушындый позициядә торасызмы? Моның проблемасы нәрсәдә? Моның фаҗигасе дип әйтик, бармы бу? Фаҗигамы бу безнең өчен? Бу фаҗига. Катнаш никахлар милләт өчен фаҗига һәм афәт. Әгәр синең Россия буенча 60% милләтең катнаш никахларда булып, шушы урыс милләте составына күчә икән. Иделне Уралның аръягында 80-90% татар инде катнаш никахларда икән. Татарстанда 40% катнаш никахларда икән. Моны фаҗига димисең, нәрсә димисең? Ул бит татар милләтенә хезмәт итми, татарча язмый, татарча укымый, ислам диненә килми. Теге мин берән-сәрәннәрне санамыйм. Бу фаҗига, бу бик зур, зур югалту. Әмма ләкин бу мәсьәләдә эшләргә кирәк өйләнешкәнче гаиләләр. Ягъни өйләнешкәч инде соң, гаилә коргач соң, без гаиләгә катнашырга хакыбыз юк. Менә гаилә корганчы балаларга һәм гаиләдә, һәм җәмгыятьтә, һәм әдәбиятта, һәм бөтен телевидение шушы мәсьәләне әлбәтләп кенә балаларга аңлатырга тиеш. Татар үз татары белән гаилә корсын, урыс үз милләте белән гаилә корсын. Моның бер куркынычы да юк. Эш сугышка барып җитмәс дип уйлыйм. Әмма ләкин шушы катнаш никахлар аркасында шушы хәтле күп проблема, аны күрмәмешкә салышалар. Менә бала туганнан башлап үлгәнгә хәтле проблема инде. Каберләре дә аерым име, исемнәре дә аерым, диннәре дә аерым, почмаклары да аерым, чиркәүләре дә аерым. Моны бит алдан ук хәл итәргә була шушы өйләнешкәнче. Ягъни бу ике милләт өчен дә трагедия дип әйтергә. Әйе, моны чын мәгънәсендә рус милләте вәкилләре дә моны теләмиләр, моңа каршы язалар. Сез үзегез шәхсән гаиләдә нинди тәрбия чарасы алып барасыз алай булгач? Беләсезме, мин теге аңлау бармы? Безнең менә мәсәлән, минем үземә үземне гаиләдә урыска каршы да, урыс белән дә тәрбияләмәделәр, чөнки без дөньяда татар милләте генә бар дип белдек. Без шундый сугыштан соңгы авылда үстек, радио юк, телевидение юк, китаплар татарча гына. Мин дөньяда татардан башка беркем дә юк дип уйлый идем. Мин урысның барлыгын Казанга килгәч кенә белдем. Дөресен әйткән вакытта шул укырга, нитергә дигәндәй. Ә инде балаларыма килгәндә, мин ул хәтле, мин дә нәфрәт уятмадым. Урыс әдәбияты белән, дөнья әдәбияты белән балаларымы бар таныштырдым татар әдәбиятына өстәп, әмма ләкин барыбер үземнең сүземне әйттем инде, мөмкин булса инде үзебезнең милләт белән гаилә корырга дип шушындый сүзләремне, васыятьләремне әйттем. Әлхәмдүлилләһ, балаларым минем сүземнән чыкмадылар һәм чыкмаслар дип тә уйлыйм. Теге нәфрәт уятмыйча гына үзебезнең милләт белән, үзебезнең дин кешесе белән гаилә коруны хупладым. Хәзер дә хуплыйм, башкаларга да шуны киңәш итеп әйтәм.